Безнең китапханә дә читтә калмады. Үзебездән бик матур күргәзмә алып килдек. Безнең дә күргәзмәбез Нурлат йолдызлары дип атала. Бу күргәзмәдә һәрбер үзебезнең туган якның талантлы язучылары тупланган. Аларның китаплары гына түгел, аларның рәсемнәре дә, фотолары да шул күргәзмәдә. Аларның китаплары безнең китапханәдә, китап киштәләрендә тузан җыеп тормый. Һәр вакытта да укучыларыбыз кулында. Аларның шигырьләре, әсәрләре бик матур. Кичә Мәдәният сараеның фойесыннан башланып китте. Китаплар күргәзмәсе, җирле рәссам Рөстәм Хәйретдиновның әкияти картиналары гүзәллек яратучыларны үзенә тартып торды. Шунда ук ташламалы шартларда Дуслык, дружба, дуслар газетасына язылырга да мөмкин иде. Безнең быел әдәби түгәрәк 20 еллыгын билгеләп үтә. Шушы 20 елда безнең түгәрәккә йөреп, шактый зур дәрәҗәләргә ирешкән, безнең Татарстан язучылар берлегенә кергән кешеләребез бар, күрсәтерлек уңышларыбыз бар. Һәм без бер генә тапкырда менә шушындый тулы аудиторияда укучылар каршына басканбыз юк иде әле. Шуның белән бүген инде үзебезнең иҗатыбызны бергә җыелып, бөтен халыкка җиткерергә җөрьәт иттек. Әдәбият елында Нурлыяк берләшмәсе үзенең 20 еллык эшчәнлегенә чын мәгънәсендә матур нәтиҗә чыгара ала. Фәүзия Мөхәммәтова, Миңнурай Гайфуллина Хәбибуллина, Илдус Диндаров кебек танылган язучылар берләшмәнең күптәнге ветераннары. Татарстан Республикасы язучылар берлеге әгъзалары булып җитлеккән саллы иҗади капитал туплаган шәхесләр. Роза Сафина, Гөлүсә Нугаева, Лена Ильясова кебек исемнәр дә шигърият яратучыларга яхшы таныш. Әлфия Төхфәтуллина, Илхамия Низамова, Илсур Зәйдуллин кебек нурлы якның яшь әгъзаларының да үз укучылары бар. Әдәби түгәрәк берләшмәсенә мин күпмедер бер 6-7 ел элек килдем инде. Чөнки шигырьләр яза башлаганыма мин мәктәптән бирле язмыйм, мин студент вакытларда гына яза башладым. Ул 2000 еллар башы 5 ел укыгач монда кайткач мин шигырьләрне бирә башладым район газетасына. Һәм шуннан соң инде мине күреп алдылар. Укучылар барлыкка килде, күбесе сорап алалар инде, ник хәзер язмыйсың, вакыт булмый инде. Менә шуннан соң инаннарсың Сәкинә Нурулловна инде безне, мине дә әдәби түгәрәккә чакыра башлады. Һәр язда без очрашабыз. Һәм стел артында, шәй артында без инде үзебезнең фикерләребезне уртаклашабыз. Киләчәк иҗатыбызны уртаклашабыз һәм башкасы. Нурлыяк берләшмәсе җирле талантларны берләштерүче мәдәни ушак кына түгел, әле кыенсынып кына әдәбият дөньясына кереп баручы, тәүге тапкыр каләм тибрәтүчләрне иҗатка өндәүче, аларга теләктәшлек күрсәтүче түгәрәк тә ул. Һәм бу түгәрәкнең башлангычында Дуслык, дружба, дуслар район газетасы баш мөхәррире Сәкинә Хәйруллина тора. Үзе дә шигъри җанлы ханым үз канаты астына иҗатка мөкиббән булганнарны туплый. Ә бүгенге кичәдә ул үзенең яраткан укучыларын шатлыклы хәбәр белән сөендерде. Үзенең 3нче иҗат җимешен "Яшерәсез серем юк сездән" дип аталучы китабын тәкъдир итте. Аны чыгаруда район башлыгы Равил Әфраимович Күзеров ярдәм итте. Бик зур рәхмәт алаңа. Бу китабым минем 3нче китабымның дәвамы, беренче 2 китабымның дәвамы диярем. Шул ук яшәеш, шул ук кеше күңеле, шул ук тормыш. Ул инде еллар үткән сайын, кешенең яше үзгәргән сайын, кичерешләрдә, тойгыларда үзгәрә. Адәм баласы сабырлана, аның даирәсенә балалар, оныклар темасы килеп керә. Менә шушылар белән бөтен хатын-кызга хас темалар, бөтен хатын-кызга хас кичерешләр, бөтен хатын-кызларга кичергән күңел хәрәтләре, мин шуны чагылдырырга тырыштым. Һәм анда бер бүлек булып минем Фирдүс Тямаев нигездә җыр язган җырларым да бар. Күңелнең иң нечкә кылларын шиертерлек шигырьләр, Нурлат авторлары сүзләренә язылган моңлы җырлар, кычак тулы чәчәкләр, Нурлыяк берләшмәсенең 20 еллык эшчәнлегенә багышланган әдәби кичә тамашачылар хәтерендә озак сакланыр әле. Ул кичәнең күңелләргә тәэсир иткәнен белсәгез, киләчәктә тагы мондый кичәләр булсын дип теләп калам әле, алай гынамысың. Шигырьләрне үзем язырга да яратам әле мин, тыңларга да яратам. Укырга да яратам, бик теләп. Монда үзебезнең яраткан кешеләребезне, шагыйрьләрне, шагыйрәләрне, ягъни мәсәлән, шуларны күрдек. Бигрәк күңелле кичә оештырганнар, бик зур рәхмәт оештыручыларга. Бүгенге кичәгә килүчеләр Нурлат күгендә никадәр якты, әле тагы күп еллар үз иҗатлары белән укучыларын сөендерәчәк сүнмәс йолдызлар балкыганына инана алды. 2015 ел әдәбият елы апрель шигърият аенда бу чара бик урынлы яңгырады.